Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбия тәрбия кылучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә хәмид сәналарыбыз, барча мактауларыбыз булса иде. Бөтен пәйгамбәрләрнең имамы булган, безгә бу дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булырга өйрәткән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сәхабәләренә күңел түрләребездән чыккан сәламнәребез һәм салаватларыбыз булса иде. Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып, төрле җирләрдән, төрле шәһәрнең төрле урыннарыннан шушы җомга көнендә Аллаһның йорты, Аллаһның йортына җыелган мөхтәрәм дин кардәшләремне, сезне барчагызны да исламдагы иң күркәм сәлам белән сәламлимен, Әссәләмү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә Шушы җомга көнен һәм башка көннәребездә бәрәкәт бирсен. Кылган догаларыбызны, укыган намазларыбызны, кылган барча игелекле изге гамәлләребезне Аллаһы Тәгалә кабул итсен. Раббыбызның чиксез рәхмәтенә ирешергә барыбызга да насыйп булса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә адәм баласын бар итте, яратты һәм кешедә яхшылык та бар, һәм кешедә әзрәк тискәрелек тә бар, начарлык та бар. Кешенең бар нәфсесе һәм кеше күп вакытта шул тормышта шул тискәре якка борылып яки начар гамәлләрне кылырга омтыла. Һәм шушы тискәре һәм диндә тыелган бер гамәл бар, бер эш бар. Ул бик куркыныч һәм ул бик хәтәр, чөнки ул гамәл, ул эш кешене җәһәннәмгә илтүче, җәһәннәмгә алып баручы була, ул аны җәһәннәмгә кешене якынайта. Шулай ук ул кешедә Икейөзле, икейөзлекнең, монафикълыкның бер сыйфаты була һәм хәтта монафикълык, икейөзлек шуннан килеп чыга, шуңа нигезләнә. Ул гамәл кешенең тормышындагы бәрәкәтне бетерә, ул шул бәрәкәтне юкка чыгара һәм ул гамәл кешенең тәкъвалыгын киметә һәм кешенең күңеленә шик, Шөбһәләрне, икеләнү кертә. Шушындый бер гамәл бар. Ул инде гамәлне, ул эшне монда утырган кеше кылмаган кеше юктыр. Ул һәр кешедә була, ләкин мөселманга ул эштән арынырга, аны бетерергә, юкка чыгарырга мөселман тырышырга тиеш. Ул бөтенесе дә кайта бер әйбергә, ялганга. Ялган, алдау ның нәтиҗәләре бик куркыныч, чөнки алдау ул кешене утка да илтә, алдау ул кешенең бәрәкәтен дә бетерә, алдау ул кешенең күңелендә шик-шөбһәләрне, дулкынлану, икеләнү була һәрвакытта, шуңа күрә һәм ул безнең динебездә тыелган, хәрам булган гамәл. Һәм инде кызганычка каршы, без күп вакытта аны белсәк тә, аны аңласак та, һәм аның турында укысак, ишетсәк, ишетсәк тә, ләкин күп очракларда тыела алмыйбыз, күп очракларда игътибар бирмибез һәм кайчагында мөселманнар шул ялган белән көрәшеп, үзләре ялган әйберләрне сөйли башлыйлар, үзләре шул ялганга баталар, шуны бетерәбез дип. Шуңа күрә бу инде Кешедә булган бер афәт, ул җәмгыять афәте, ул һәр кешенең үзенең булган бер афәте. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Инна сидка яһди иләл бирри, чынлыкта дөрес сөйләү, тугрылык, дөреслек кешене алып бара, илтә игелеккә, изгелеккә, яхшылыкка. Вә иннәл бирра яһди иләл җәннәти, ә игелек, изгелек кешене илтә, алып бара җәннәткә, шул юлда кеше булачак. Ва инна ар-раҗуля ла ясдуку хәтта якуна инда Аллаһи сиддикан һәм кеше ди, шулай һәрвакытта гел теге алдамыйча, ялган сөйләмичә, гел дөрес сүзен генә сөйләргә тырышыр һәм шунда һәрвакытта шулай сөйләргә тырыша-тырыша, ул ди, ахыр нәтиҗәдә Аллаһ каршында шул инде сиддик, ягъни тугры кеше, һәрвакытта дөрес сөйләүче, бер ялган сөйләмәүче кешеләр исемлегенә кертелә. Аның капма-каршысы, Вә иннәл кәзибә яһди иләл фуҗур, алдау ул кешене алып бара, илтә бозыклыкка. Вә иннәл фуҗура яһди илән нари, ә бозыклык кешене илтә, алып бара җәһәннәмгә. Һәм кеше Шулай алдый-алдый, шуның хәтле күп алдар ул, һәм алдый-алдый, Аллаһ каршында ул язылыр, Индаллаһи кәззабән, Аллаһ каршында ялганчылар, алдаучылар, нык ялганчылар исемлегенә кертелүе мөмкин. Шуңа күрә шундый хәтәр куркыныч хәдис һәм безгә өйрәтә, без инде һәрвакытта ничек тә булмасын, фәкать дөресен сөйләргә һәм сөйләгән хәбәрләрне тикшерергә, карарга, теге тикшермичә, белмичә яки инде теге белә торып ялган, алдау сүзләрен сөйләмәскә, чөнки ул алып бара җәһәннәмгә, алып бара бозыклыкка, бозыклык тарала һәм бозыклык юлы ул җәһәннәм юлы, ул ут юлы һәм кеше Аллаһ каршында кешегә кеше шул алдакчылар исемлегенә кергәчтен, әлбәттә, кешеләр арасында да аның шундый дәрәҗәсе булачак. Шуңа күрә Аллаһтагы каршында дәрәҗә, ул кешеләрнең дә ул кешегә шундый карашта булыр өчен бер нәтиҗә. Һәм шулай ук инде Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм Әбу Һурайра радиаллаһу анһу тапшырган хәдисендә әйтә, Аятул мунафикы сәләсун, монафикның, икейөзле кешенең Галәмәтләре алар өч ди, бу инде төп галәмәтләре, бу теге күренә торган, без күрә алырдай булган галәмәтләр. Шуларның беренчесен итеп Мөхәммәд саллям әйтә, Иза хәддәсә кәзәбә, ул кеше сөйләгәндә, бер әйбер тапшырганда ул алдый. Шуңа күрә алдау ул монафикъларның галәмәте, кеше гел алдап йөрсә, бу кеше тышкы яктан, ул аларның бер өлешен, бер кырыен эләктергән, ул шушы гамәл белән, ул аларның арасында. Алар арасында, ә без беләбез, монафикълар, алар җәһәннәмдә иң төптә булырлар дип, шуңа күрә аларга охшау да, алар шикелле булу да ул куркыныч, чөнки кеше бара-бара, башта бер алдар, ике алдар, аннары бара-бара инде бөтенләй алдый алды инде, аларның исемлегенә, алар рәтенә кереп китеп, шулар бергә кубарылу, шулар бергә булуы мөмкин. Шуңа күрә алда сөйләгәндә, сөйләшкәндә теге алдау һәм монда инде теге алдау махсус булып кылануы, кеше белә торып алдыймы, уйлап, алдан фикерләп алдыймы, яки инде кайчагында белмичә алдаса да, уйламыйча алдаса да, шулай ук алдау дигән әйбергә ул керә. Вә иза вәгъдә хәләфә, икенче, икенче сыйфаты, икенче галәмәте, ул вәгъдә бирсә, вәгъдәсен тормый, Вәгъдәсен боза, сүз бирсә, аны үтәми ул, килешсә, килешүләрне боза, шуңа күрә килешүләрне бозу да һәм сүздә тормау да, вәгъдәләрне үтәмәү дә, ул шулай ук монафикъның бер сыйфаты, бер галәмәте, ансыннан да без арынырга тиешбез. Вә изә үтүминә хана, һәм аңа әманәт итеп тапшырылса берәр әйбер, ул әманәткә хыянәт кыла. Ягъни аңа ышанып булмый, аңа ул кешегә ышаныч булмаячак, шулай итеп, Монафикълыкның, икейөзлелекнең бер сыйфаты ул, ул алдау. Алдау, ялган сөйләү. Шулай ук Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм Әл-Хәсән ибн Али радиаллаһу анһу тапшырган хәдисендә әйтә, Дәә ма ярибука иля ма ла ярибука, син ди, Шик, шик, шөбһә булган әйберләрне кылма, аларны калдыр. Күңелеңдә шик туа икән, шөбһә керә икән, ул әйбер ярыймы, ярамыймы, ашаргамы, ашамаскамы дигәндәй, ул вакытта кеше инде шул әйберне читкә куеп, аны кылмыйча, аңа нигезләнмичә, шул шик, шик-шөбһә булмаган, төгәл булган әйбергә таянып, шуны эшлә дигән. Фә иннә сидка тума'нина, һәм чынлыкта, ди, тугрылык, дөрес сөйләү, ул, ди, тынычлык, кешенең күңеленә тынычлык кертә ул, кеше гел туры сөйләсә, тугры сөйләсә. Вә иннәл кәзибә рибәтун, ә ал, ялган сөйләү, алдау, ул кешенең күңеленә кертә тынычсызлык. Кертә, шул кешенең күңеле тыныч булмаячак, чөнки алдагач инде шуннан кемнедер күңеле авырта, кемнедер йөрәге авырта, яки инде кеше алдагач теге минем алдавын белмәсә иде дип, кеше кайгырып йөри, куркып йөри, берсенә генә нәрсә булыр булыр икән, шуңа күрә алдаган саен аның күңеленә тынычсызлык югала, ул һәрвакытта кешегә шөбһәләнеп карый, карый, ул теге. Кешене белмәсә, белмәсә, белмәсә иде алдавыңны, күрмәсә иде, шулай итеп качып йөри, шуңа күрә аның күңелендә бер дә тынычлык булмаячак. Шулай итеп, менә шушы хәдисләрдә шушы алдау ялганның начарлыгы, аның хәтәрлеге, аның куркыныч турында килә. Һәм нәрсә ул ялган дип әйтәбез? Ялган дигәч тә инде кайчаннарны күз алдына килә. Нәрсә ул ялган? Нәрсә ялганга керә һәм инде гарәп китапларында, гарәп телендәге сүзлекләрдә, аңлатма сүзлекләрдә аның аңлатмасы бик кыска. Безнең татар аңлатма сүзлегендә анда берничә мәгънә килә, төрле-төрле мәгънәгә аңлатма килә ул. Гарәпләрнең инде әйтелә, әл-кәзибу ма мухалифу кәлам лил-вакыйг, ягъни кешенең сүзенең чынбарлыкка туры килмәве. Кеше сөйләгән әйбер дөньяда булмаса яки алай булмаса, икенче төрле булса, димәк, инде син алдыйсың. Чөнки мәсәлән, инде теге акка кара дисәң бит инде, карага ак дисәң, димәк, инде син алдыйсың. Чөнки синең сүзең теге әйбергә туры килми. Шуңа күрә, мәсәлән, булмаган әйберне бар дип сөйләсәң, ул әйбер булмаган. Чөнки булмагач бар дисәң, димәк, ул әйбер булмагач, бу ялган була, бу алдау була. Һәм инде инде Чын әйбер булмагач кирәк. Шуңа күрә чынбарлыкка, хакыйкатькә туры килмәгән һәрбер сүз, һәрбер әйбер ул ялган. Ул алдау, ул кәзиб булып тора. Булып тора. Ә, мәсәлән, татар теленең аңлатма сүзлегендә ялган дигән Сүзгә аңлатма буларак әйтелгән чынбарлыкны бозып күрсәткән, дөрес булмаган, мәсәлән, ялган тәгълимат. Чынбарлыкны бозган, ягъни икенче төрле күрсәткән, икенче яктан аңлаткан, шул күрә туры килми. Чынбарлыкка синең сүзең туры килми икән, бу инде нәкъ шул ялган була. Әйе бит инде, чын булмаган, ләкин чын дип кабул итә торган әйбер. Үзе юк, ләкин кеше аны шулай булырга тиеш дип, шулай бар дип аны кабул итсә, ул нәкъ шулай ук инде ялган була. Шуңа күрә ялган, алдау ул инде булмаганны бар дип, яки инде булган әйберне икенче төрле итеп тасвирлау, икенче төрле аңлату, шулай сөйләү, бөтенесе инде була ялган. Шуңа күрә безнең тормышыбызда Без кайчагында кайсы әйберләрне ялган дип санамыйбыз, кайчагында без аңа ихтирам да, игътибар да биреп бетермибез ахырына хәтле. Шуңа күрә, мәсәлән, теге булмаган әйберне бар дип сөйләсәк, без алдаган булабыз. Һәм монда инде ниятең яхшымы, начармы, аңа карап тормый, чөнки синең сүзләрең дөрес түгел. Яки, мәсәлән, инде теге балаларга алдыйбыз, балаларны Алай ялганлыйбыз, теге файда китерә дип, ләкин инде ул алдау булгач, безнең балалар да аннары алдарга өйрәнеп үсәләр бара-бара. Һәм инде теге бүгенге көндә безнең, әлбәттә, монда утыручылар теге яшьләр бик күп түгел инде бүген, алар башка эшкә киткәннәр микән инде. Ләкин чынлыкта безнең бүгенге көндә теге төрле теге интернет, телевизор, башка әйберләр бит инде таралгач та, мөселманнар арасында ялган хәбәрләрнең таралуына тагы да Артуына сәбәп булды. Шуңа күрә бүгенге көндә без күп вакытта безгә килгән хәбәрне телевизордан ишеткәннеме, яки инде гәҗиттә укыганнымы, яки инде интернетта, кем инде интернеттан таныш белә инде, аннан килгән хәбәрнеме, теге телефонда булган теге смсларны, башкаларнымы килгәнне без башта тикшермичә, аларны Икенче кешеләргә тапшырабыз, җибәрәбез, аларны сөйлибез һәм менә монда инде бик күп мосылман шул ук теге уйламыйча кайчагында шул ялганга килеп эләгә. Ялган кыла, чөнки Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи махсус уйлап алдан инде алдауны алдау димәгән. Ә хәтта кешенең һәрбер ишеткәнне, һәрбер аңа килгәнне шунда ук тапшыруы, сөйләве, икенче кешегә ирештерүе, ул да кешегә ялган, ялганчы, ялган булырга җитә дигән. Шул күрә хәдистә килә, Мөхәммәд саллаллаһу әйтә, кәфә бил мәръи кәзибән, ягъни кешегә ялган сөйләр өчен, алдар өчен кешегә җитә, ән юхәддисә бикулли ма сәмиа. Ягъни һәрбер ишеткәнне сөйләсә, шул алдарга җитә. Чөнки кеше бит ишеткән укыганы бит, аның бер эше дөрес, ләкин барыбер аның арасында әз булса да барыбер шундай ялган, алдау килеп керә. Шуңа күрә кеше нәрсә керде, нәкъ шулай тапшырса, кешеләргә җиткерсә, сөйләсә, димәк, аның сүзләр арасында барыбер бер алдау, бер ялган килеп керәчәк. Һәм инде хәтта имам Ан-Навави шушы хәдисне шәрх кылганда әйтә, кеше ди, гадәттә дөрес әйберләрне дә ишетә һәм ялганны да ишетә. Һәм кеше инде Үзе ишеткәнне, үзе укыганны бит инде һәрберсен тапшырса, һәрберсен сөйләсә, кешегә җибәрсә, ул вакытта Аның сүз арасында барыбер бер-ике булса да ялган алдау килеп керә. Чөнки ул тикшермәгән, ул аның дөреслеген белмәгән һәм инде бу вакытта теге алдан ниятләү, махсус уйлау шарт түгел ди. Ягъни бу очракта кеше уйламыйча, белмичә дә барыбер алдау гөнаһына кереп китә. Монда инде теге ният дигән әйбергә карап торылмый дигән. Шуңа күрә Инде бүгенге көндә аеруча инде, кем теге интернет белән бәйле, кем интернетны белә бит инде, төрле аңа теге хәбәрләр килә аннары, анда, анда инде ул хәбәрләр бик күп йөри анда, аларның ялганнары шулай ук шактый, шуңа күрә, ә син утырасың, берәр мөселманның сиңа бер теге сообщение, смс килә, башкасы килә, интернетта килә анда сообщение, ачасың, анда инде теге ун еллык булган хәбәрләр, моңа яңа ирешкән ул, ул ун еллыкта дөрес түгел иде, ул хәзер дөрес түгел ул, ләкин кешегә хәзер иреште ул, ул инде теге мөселман нияте яхшы бит инде аның, нияте яхшы әмма бу инде теге мин моны белгәч кем кешегә җиткерим дип, тикшермичә, кара бик кызык дип инде тарата, уңга, сулга тарата, аннары инде килә хәзрәт, менә шундый хәбәр килде, бу дөресме дип инде, менә мондый килде, бу дөресме дип инде, караса анда күчергәннән дә Каян килгән, кем җибәргән, кем уйлап чыгарган, аны аңлап булмый, аларны белеп бетереп булмый, шуңа күрә тикшерү дигән әйбер. Тикшерү, ашыкмау, хискә бирелмәү, ул булырга тиеш. Чөнки без әйтәбез, уйламыйча инде. Хөкүмәт монда теге, монда хәтта яшьләр арасында гына түгел, монда хәзер инде абзыйлар да, апалар да, кайчан бабайлар да килеп җитәләр аннары, хәзер шундый әйбер килде дип, бу дөрес түгел микән дип инде, чөнки берсе ишетә бит инде, кешегә сөйли. Чөнки берсенә килә сообщение, ул теге интернет булмаган кешеләргә сөйләп куя. Тәләр сөйли бит. Шулай итеп без инде теге элек бит авылда булды безнең теге шыбыртысы радио, хәзер безнең интернет аркылы шулай барлык тарала ул. То есть ысулы үзгәрде, ләкин системасы шул ук калды. Шуңа күрә барыбер аеруча бүгенге көндә бөтен килгән хәбәрне Шикле булса, ул аларны бөтенесен дә тикшереп карарга кирәк, чөнки анда кайчагында бөтенләй теге әкияти әйберләр килә анда, анда аларга ышанып та булмый, ләкин мөселман аларга инде теге чиста булгач инде ул ышанырга тырыша һәм инде карар бакча белмим дип, ләкин күп мәсәлән күп вакытта теге өч еллык бер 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 кешегә кирәк операция, яки дога кылырга кирәк иде, өч елдан соң һаман йөри бит теге. Мин фәлән фәлән, миңа операция кирәк, акча җибәрегез дип. Ну, Коръәндә инде ул өч ел, биш ел узган әйбер инде. Ә моңа яңа иреште. Һәм мөселман инде кара әле, мөселман бит булгач инде ярдәм итәсе килә кешегә. Шул күрә инде тагы бөтен дусларына җибәрә моны. Ә бу бит моңа инде теге вакыт узып кар явып инде эрегән әйберләр. Ә бу һаман тарала. Шуңа күрә мөселман булып та, ләкин менә шушы теге бәлагә, шушы нигә эләкмәскә, шуңа күрә гәҗиттә укыдың ди син аны, интернетта күрдең ди, башка җирдә күрдең ди, башта син аны Тикшер, бел, аннары гына инде кешеләргә тапшыр, җиткер, аннары гына сөйлә, хискә бу эшләрдә бирелмә. Һәм, мәсәлән, әлбәттә, безнең инде апрель инде башы узды инде. Ә бит без без бит беренче апрель беләбез без инде ул көлү көне яки алдау көне дип таралган инде ул. Һәм шушы көндә, әлбәттә, мөселман инде кешене алдамый. Төрле кызык әйбер сөйләмибез кешене алдап. Ләкин бит инде ул дөньяда таралган. Һәм шушындый, менә быел да булды ул, элекке елларда булды, менә теге беренче апрельдә алдарга ярамый дип, мөселманнар арасында шундый йөрде хәбәрләр, имеш инде, кайсы вакытта, кайсы җирдә теге мөселманнар белән башка теге насралар арасында сугыш булган, һәм шул сугыш арасында булганда инде насралар мөселманнарны алдаган дип, шул беренче апрельгә туры килгән, шуңа күрә инде тегеләр инде бу бәйрәм дип теге Узган ләкин бу хәбәрнең гарәпчә, гарәпчә дә килде ул, русча да йөрде ул тәрҗемәсе, ләкин аның теге тарихка булганмы, юкмы, беркем карамаган. Шул мөселман күрә бит инде. Һәм мөселманга кызык бит инде. Мөселманга инде һәм мөселман бу хәбәрнең әле дөреслеге билгеле түгел. Ул хәбәрнең булганы юкмы әле тикшерелмәгән. Тарихи яктан аның дөреслеге тикшерү булмаган да, кем уйлап чыгарган да, и мөселман тарата башлый. Шул күрә беренче апрельдә алдага ярамый дип, мөселман үзе алдауга керә. Үзе теге тикшермәйчә Хәбәр тарата. Шуңа күрә, әйт, монда безнең гадәттә гыйлем түгел, безнең гадәттә шул хис дигән әйбер безне боза, безне әйтә. Шуңа күрә инде андый вакытта тәгәрәктер бит инде карар әйтергә, чөнки күп вакытта бит шул яңа ел булсынмы ул, башка булсынмы инде анда, теге башка бәйрәм булсынмы, аның теге сәбәпләре турында Кемдер уйлап чыгара әйберләрне. Госман шуларны ул бәйрәм бездә юк дип, аны шул бәйрәм бетерәмен дип, Госман шул ялган әйберне таратты үзе. Бу менә шундый әйбергә без бүгенге көндә дучар булабыз. Һәм мондый мисалларны әлбәттә китереп була, күп итеп китереп була инде. Шуңа күрә кем әзрәк кенә инде интернеттан бәйле инде, аларны белә ала инде. Бер булмаса да, ләкин инде теге телевизор ишеткән хәбәр әйбернеме, гәҗиттә хәбәр укыганнымы, шулай ук инде барыбер инде әзме-күпме тикшереп, уңга-сулга таратмаска кирәк иде, чөнки алдау була. Алдау булгач, монда махсус алдадың ни, монда белмичә алдадың ни, ләкин Мөхәммәд әйткәнчә, кешегә инде алдакчы булыр өчен яки гөнаһка төшер өчен, икенче риваятьтә, һәрбер ишеткәнне, һәрбер укыганны, һәрбер күргәнне сөйләү җитә. Сөйләү җитә, шуңа күрә һәрбер укыганны, ишеткәнне, сөйләгәнне без тапшырсак, бу вакытта шул гөнаһка, шул Аллаһ тыйган, харам кылган әйбергә без килеп төшәбез, килеп эләгәбез. Һәм инде белмичә кайчагында шул гөнаһларны да эшләп куябыз. Шуңа күрә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә, безгә инде күп әйберләрдә сак булып, күп әйберләрдә үз-үзебезне тикшереп, ашыкмыйча, хискә бирелмичә, Килгән хәбәрләрне мөмкин кадәр тикшереп, белеп тырышырга кирәк, чөнки, мәсәлән, шул ук интернетта, шул ниләрдә күп вакытта әле теге ялган бит инде хәдисләр йөри бит анда, теге хәдис булмаган әйберләр, теге шәригатьтә булмаган әйберләрне тараталар. Мөселман укый да инде, бик кызык бит, тарата, шуңа күрә аны тагы да хат инде начаррак, чөнки инде кемдер бит инде ул әйберне уйлап чыгарган. Ул хәдис булмаганны, инде Мөхәммәд саллаллаһу моны әйткән дип, хәдис дип әйткән, ике кеше шуны ишеткән, тапшырган, шул монда инде без динне бозу, диндәге булмаган әйберне мөселманнарга таратуда без ярдәм итәбез. Шуңа күрә монда да тикшермичә хәдис булгач, тагы да бит инде дөньяви хәбәр булса да, әле бер бер хәл әле, ә дини әйбер булгач, хәдис булгач, Тагын да ныграк тикшереп, белеп инде, белгән кешеләргә җибәреп, сорашып кырынсың да инде, дөрес булса, аннары шатланып җибәрәсең, дөрес булмаса инде, яки сөйлисең, дөрес булмаса, вакытта инде кайберне әйтәсең дә һәм җибәргән кешегә әйтәсең дә, фәлән-фәлән, син миңа бу әйберне җибәргән идең, бүтән җибәрмә, бу әйбер дөрес түгел, дип. Чөнки аңа кирәк җибәрергә, аны җибәрүче белми кайчагында. Ул син җибәр, сиңа әйткән кешегә дә, сиңа җибәргән кешегә дә аңа әйтеп, син бүтән таратма, бу инде ялган, дөрес түгел дигән менә аңлатырга кирәк. Ә кеше инде ул кеше дә шулай уйлый башласын. Уйлый башласын. Шулай итеп, бу инде ялган дигән әйбернең бер чите генә, бер кырые гына, анда ну тагы да сөйләп була аның турында. Шуңа күрә инде Аллаһ Субхану ва Тәгалә безнең һәрберебезнең телләребезне, безнең уйларыбыз, фикерләребезне, телләребезне Шул ялганнан сакла, сакласа иде, саклар насыйп әйләсә иде, җиңеллек бирсә, җиңеллеген бирсә иде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә, фәкать дөрес сүзләрне, дөрес булган әйберләрне тапшырып кына, ягъни җәннәт юлында булырга насыйп әйләсә иде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне үзенең рәхмәтенә ташламыйча, үзенең бәрәкәтләрен безгә иңдерсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Коръәнил азим, ва нафа'ани ва иякум бил аяти ва зикрил хаким, иннәһу һувал гафурur.